İsimler бакчасында. Татар антропонимиясендә ай, кояш, төрле йолдызлар, шулай ук арыслан, барс, лачын, бөркет кебек җәнле, кош исемнәре элек-электән үк актив файдаланылып килә. Бер очракта алар татар теленең үз сүзләре аша белдерелсәләр, икенче очракта мондый исемнәр алынма сүзләр ярдәмендә ясалалар. Бигрәк тә алар арасында ш хәрефенә башлана торган гарәп-фарсы сүзләре еш очрый. Профессор Гомәр Саттаровның татар исемнәре сүзлегендә шәмес, шәмсе, шәмсел, шәмси компонентлары катнашкан 70-кә якын исем теркәлгән. Шәмес гарәпчә кояш дигән сүз. Кеше исемнәре составында килгәндә ул башлыча кояш кебек якты, ачык, ягымлы, назлы кебек сыйфатларны белдерә. Өстәвенә бу сүз әйтү өчен дә ипле, матур аһәңле. Менә шуңа күрә дә мондый компонентлы исемнәр үз вакытында татарлар арасында киң таралган булганнар. Шулардан кайберләренең мәгънәләре белән танышып китик. Шәмсебану, кояш йөзле туташ, ханым. Шәмсе газиз, кояштай газиз, кадерле. Шәмсегөл, кояш гөле. Шәмсе камәр, кояш һәм ай йөзле. Шәмсе нур, кояш нуры. Шәмси наз, кояш кебек назлаучы. Шәмси яр, кояштай яр, дус һәм башкалар. Татар халкында элегрәк популяр булган исемнәрдән тагын шахбаз, фарсыча лачын, бөркет. Шушы ук телдән кергән ширзадә, арыслан баласы, ширарслан, икеләтә арыслан, ширдан, шырдан, арысланга тырышлы кебек исемнәрне күрсәтеп үтәргә мөмкин. Булар барысы да батыр, батырлык дигән күчерелмә мәгънәгә ия исемнәр. Ниһаять, хәзер без күзәтә торган исемнәр төркемендә шах компоненты бик актив файдаланыла. Бу фарсы сүзе. Безгә күбрәк шах, хан, патша мәгънәсендә билгеле. Әмма кеше исемнәре алдына кушылганда ул иң шәп, иң беренче, иң зур кебек мәгънәләр бирә. Байтак кына исемнәребездә татар әйтелешенә яраклаштырылып, шәй формасына әверелгән. Ә икенче компонент булып, исемнең ахырында килгәндә кыскарып ша формасын ала. Менә мисаллар. Шаһабыз, иң өлкән абыз, ил агасы, аксакал. Шахбулат, иң яхшы булат, корыч. Шаһияр, иң яхшы дус. Шаһимәрдән, диалекталь вариантлары шәймәрдән, шәмәрдән. Батыр ир егетләрнең патшасы, иң беренчесе. Шахсәнәм, алиһәләр башлыгы, шибәрләрнең шибәре. Шаһназ, олы наз һәм башкалар. Инде татар исемнәре сүзлегенең һәм хәрефләренә багышланган нәүбәттәге бүлекчәләре турында берничә сүз. Алар күләм ягыннан бик кечкенә. Игътибарны мондый борынгы төрки татар исемнәре җәлеп итә. Ындырчы. Борында көзен ындырда ашлык суккан вакытта, ындыр айында туган ир балага кушылган. Сүзлек авторы күрсәтеп үткәнчә, болгарларның бәрәч ругы шәҗәрәсендә ындырчы исеме очрый. Рымбай. Бала булмый торган гаиләдә билгеле бер рым үтәгәннән соң туган ир балага кушылган. Рямбаев фамилиясында сакланган. Энҗе мәрҗән. Көнчыгыш халыкларында энҗе бәхет юлдашы һәм сәламәтлек китерүче затлы әйбер булып саналган. Энҗе гөл, энҗе сылу, энҗе чәчәк һәм башка исемнәр составында да очрый. Инде борынгы юла исемнәренең безнең көннәрдә генә кулланышка кергән яңа исемнәргә күчик. Андыйлар хәрефенә башлана торган исемнәрнең иң зур күпчелеген тәшкил итәләр. Эдуард, инглизчәдән мал, байлык, милек, мөлкәт сакчысы. Эльбрус, борынгы Иран сүзе, ялтыраучы, җимелдәүче мәгънәсенә ия. Кавказ тауының иң бөек түбәсе атамасы. Эльмир, Эльмира, борынгы инглиз сүзе, яхшы, күркәм, шөһрәтле мәгънәсендә. Эмиль, Эмилия, тырыш, төрнәкле мәгънәсендәге латинча сүзләр. Эльмар, Эльмара,
Энгельс, Ленин, Маркс фамилияларынан кыскартылып ясалган исемнәр.